Тотар теле, ана телен яратучыларны җыйган халыкара туган тел көненә багышланган тылсымлы шигърият бәйрәме Себер Тотар мәдәният үзәгендә үтте. Бәйрәм кунаклары өчен фойеда кул осталары мастер-класс оештырдылар. Катнашучыларны сәхнәдән үзәк җитәкчесе Марсельеза Ибукова котлады. Мин сезне барыгызны бүген бу бәйрәм белән хөрмәт итәм. Бүгенге бәйрәм бәйге формасында и туган тел, и матур тел, әткәй әнкәмнең теле. Дөньяда бик күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Бу сүзләр белән без бүгенге бәйгене ачабыз. Әрегезгә дә уңышлар телим. Бәйрәм белән безне, бөтенебезне. Тубыл районының Лаймтамак вә Чирвара Гушина, Түбән Әремзән, Санникова, Прииртышский мәктәпләреннән, Тубыл шәһәре мәктәпләреннән, Тубыл пединститутыннан, Тубыл шәһәренең күп профильле техникумыннан студентлар, балалар бакчаларыннан килгән кече яшьтәге катнашучылар сәнгатьле шигырь сөйләп, жюри әгъзаләренең мәхәббәтен яуладылар. Татарчада як шибель, урысчада як шибель, икесе безнең өчен кирәкле затлы тел. Бу телдә рух байлыгын, һәм йөрәк кайнарлыгын, уйлаган бу телдә безгә сөякле туган булган. Татарчасы туган тел, безгә гыйсыз булган тел, ата-ананан бабан, сине торган тел, тел кешене дус ите, бер-берсене беркате. Бел балам син рус телен, һәм онытма үз телен. Минем малаем Махмутов Риман 2нче ел бу конкурста катнашты. Теге елны без Абдулла тугайның шигырен сөйләгән идек туган телне. Быел Муса Җәлилнең Карак песен сөйләдек. Мондый конкурслар бик әйбәт, балаларга бик кирәк. Балаларга татар телен онытмас өчен, анасын оялмас өчен, батыррак булырга. Карак песен Муса Җәлил. Чуандагы акмайга ярашкан күселәр. Мин чуаннарга кустым ала песия. Миу-миу пискаем, балсы жинхау чуанга. Майнасаху күселән уясынын чыгалмам. Песи кугаш күселәр, кырган кысталау. Юлмадыры чабысын, йога апысталау. Балаларның чыгышлары тамашачыларны да сөендерде. Танылган шагыйрьләребезнең, җирле шагыйрьләребезнең шигырьләрен оста сөйләүчеләр зур әзерлек белән килгәннәр. Аларны дипломнар, призлар белән бүләкләделәр. Бүген 16 февраль Төмән өлкәсендә татар мәдәният көннәре старт бирелде. Бүген безнең конкурс бәйгебез и туган тел, и матур тел. Тубыл шәһәреннән һәм районнан 49 участник йыйды. И туган тел, и матур тел, әткәй әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Үз телеңне, үз мәдәниятеңне белү татар халыкка горурлык. Татар мәдәнияте көннәренең ачылу тантанасына туры килгән туган тел бәйгесе Тубыл шәһәрендә матур, оешкан төстә үтте.